исәнмесез, без сезне Адымнар студиясеннән сәламлибез. Бу атнада Татарстан инде вакыйгалар үзәгендә яшәде. Алдагы ярты сәгатьтә безнең тапшыруда. Демография упкыны. Нигә бу чокырдан гаиләдәге 2 бала да алып чыга алмый? Карьераны төзү ул яхшы, шул ук вакытта баланы табу ул бик мөһим эш. Өлешчә мобилизациядән соң 2 ел. Геройлар уртак язмышлар. Яшен дип яшәсәң инде. Юк булмый икән, булай икән дисәң, бетәсең инде. Дәүләт Советының яңа чакырылышы, рәиснең хәер-фатихасы, Әхмәтовның бурычы, Ныгаевның урындыгы. Үземне урлап килдем мин бу район башлыгы урындыгы бу. Бистәгә тарих халкыбызга асыллар кайта. Ак мәчет кыйссасында ил тарихы. Зур меховой кабинет төзеткәннәр һәм бу ак мәчете ул кешесез калган. Бу атнада Татарстанда төп закон чыгару органы 7-нче чакырылыш Дәүләт Советы формалашып бетте. 4 ай дәвам иткән зур кампания, сәяси интрига, фаразлар, хәтта имеш-мимешкә корылган чор тәмамланды. Хәтерләсәгез, кеше сүзе ул вакытта кемдер күтәрде, кемдер башка эшкә күчерде, аларга хәтта яңа команда тупладылар. Булар барысы да хәзер артта калды. Әллә ни зур яңалык ясамыйча, күпчелеккә таныш состав тупланды. Алдагы 5 елда кабул ителгән һәм кабул ителмәгән законнар алар ихтыярында булачак. Монда шуны белергә кирәктер. Парламент заманның нинди катлаулы булуына карап, тотырлыклыкны өстен куйды. Кискен борылыш ясамады һәм дилбегә дә бу өлкәдә, республикада ышаныч казанган кешеләрдә. Әйдәгез Дәүләт Советы корылышын карыйк. 12 кешедән торган җитәкче органнары кемнәрдән гыйбарәт? Рәис Фәрит Мөхәммәтшин, урынбасарлары Марат Әхмәтов, Юрий Камалтынов, Сәрхатип Лилия Маврина. Шулай ук 8 комитет. Күпчелегендә элеккеге башлыклар калды. Икесе генә яңа. Без Советны 40%-ка яңарды дибез икән, монда килүчеләрнең дә структурасын карарга кирәк. 3 район башлыгы, дистәләп зур предприятие җитәкчеләре булсынмы, мәдәният өлкәсеме, бер яктан үз коллективларында абруйлы һәм профессионал, икенчедән җәмгыятьтә билгеле кешеләр. Парламентка 5 партия вәкиле керде. Беренче сессиядә Рәис Рөстәм Миңнехановның "Без бер республикада яшибез, безгә хәзер бердәм булып, Татарстан мәнфәгатьләрен якларга кирәк" диюе шушы чорда формалашкан Дәүләт Советының шигары булып яңгырады. Беренче сессия кадрда һәм кадр артында калган детальләр Гөлназ Сәйфетдинова репортажында. Менә депутат Николай Атласовны Дәүләт Советы сайты өчен фотога төшерәләр. Ул моңарчы да парламентта эшләде, әмма 5 ел эчендә кеше үзгәрми тормый. Гомумән әлеге сайтка яңа чакырылыш депутатларының фотоларын урнаштырып кына киләләр. Менә Марат Әхмәтовны, Юрий Камалтыновны куйганнар инде. Гомумән халык ышанычлыларына фото-видеокамералар яктысына, журналистларның игътибарына да яңа вазифага да ияләнәсе була. Иске составтан күчүчеләр өчен барда гадәти, яңа сайланучылар яңача яшәргә өйрәнә. Кайберәүләренә тору урынында үзгәртергә туры килә. Аксубайдан килдем. Şimdi кичә сессияларда тапшырдым. 16 ел дәвамында Аксубай башлыгы булган Камил Гыйльманов Дәүләт Советының тәүге сессиясенә иртән районнан килә. Әле торак мәсьәләсен хәл итәсе бар. Парламентта ул аерым комиссияне җитәкләячәк. Татарстан законнары текстларының татар һәм рус телләрендә тәңгәллеге өчен җаваплы була. Заманында бу вазифада Роберт Абый Миңнуллин, аннары Римма Ратникова эшләде. Кабинетына исем-фамилиясе әле куелмаган. Документлар яңа, алар белән танышып, аларны кулланып, киләчәктә конституцияны башлап, бөтенсен өйрәнәсе бар әле. Инде билем, алар булса да җиңеп чыгарбыз дип. Ул Камил Ныгаев белән бер катта утырачак. 2 Камилнең эш бүлмәләре күршедә генә диярлек. Ул да узган чакырылышта район башлыгыннан халык ышанычлысы итеп сайланган иде. Соңгы 5 елда татарчасын камилләштерде. Хәзер яңа состав белән таныша. Бюджет комитетында җитәкче урынбасары булачак. Анда барсы да билгеле кешеләр, яшьләр дә бар анда. Ә миңа инде как үзем район башлыгы булып эшләгәч, шул узак еллар миңа, конечно, мин яхшы инде. Анда менә район башлыклары да килә. Алар барсы да бик опытный башлыклар. Яңа вазифага ияләнүнең тәүге вакытта ук үз сире булган, әле дә шуны куллана. Үземне урлап килдем мин бу район башлыгы урындагы бу чыннан әйтәм, мин күнеккән шушындый ни табуретка утырырга, ул җайлы, ул исәнлек өчен дә җайлы. Шуның өчен миңа шакката район башлыгы эшләгәндә киләр, теге битин район башлыгы креслода утыра дип уйларым. Яңа чакырылышка сайланган 99 депутатның 38-е яңа кешеләр, 40% дигән сүз. Араларында йөзләре дә, эшләре дә танышлары бар. Узган чакырылыш белән чагыштырганда
караганда бу юлы парламент составында яңалар 10 кеше азрак, 5 ел элек состав яртылаш яңарган була. Парламент алдагы 5 елда 5 фиркалы булып эшли. Бердәм Россиялеләр бергә артып 86 булды, КПРФлар шулай ук 6 кеше калды. ЛДПР һәм Новые люди партиясеннән 2 депутат, Гадел Россия патриотлар дөрестлек өчен фиркасыннан 1 депутат, 2 кеше үз-үзен тәкъдим итүче, 2 фракция оешты. Парламент рәисен сайлаганда икесе дә үз кандидатурасын тәкъдим итә. Бердәм Россия Фәрит Мөхәммәтшинны, КПРФ Хафиз Миргалимовны. Я вижу работу на посту председателя Госсовета. Первая задача – это ревизировать то, что у нас есть. Много законов неплохие. Аккуратно, с учетом мнения других политических сил, рассматривать все эти вопросы, представляя возможность высказаться. В прошлом созыве принят и подписан Раисом Республики Татарстан 571 закон. Хафиз Миргалимов җиде, Фәрит Мөхәммәтшин 85 тавыш җыя. Күпчелек тавыш белән сайланган спикерны республика рәисе котлады һәм депутатларга мөрәҗәгать итте. Ул парламентның яңаруын, абруйлы кешеләрнең керүен, СВОда катнашучыларның депутат статусы алуын билгеләп үтте. Рәсим Баксиков, Эдуард Шәрәфиев, Марат Галиевлар алгы сафта шәхсән булды. Все вы нацелены на развитие республики, повышение качества жизни граждан нашей республики. Хайрлы сагатта. Дәүләт Советы рәисе урынбасарлары итеп Марат Әхмәтов белән Юрий Камалтынов билгеләнде. Парламент сәркатибы булып Лилия Маврина эшләячәк. Төп юнәлешләр буенча 8 комитет оештырылды. Дәүләт Советының халык алдында, башка субъектлар алдында аның җаваплылыгы югарыда икән танып эшлибез без. Бүгенге көндә әлбәттә иң беренче ул менә безнең икътисадыбызның тотрыклы үсеше. Шуңа без нинди теләктәшлек һәм ярдәм күрсәтә алабыз шул бурычлар белән яшәү. Икенчесе менә безнең махсус хәрби операциядә катнашучы егетләребезнең аларның гаиләләре турында көндәлек кайгыртып яшәү. Инде сүз дә юк, тормыш баргач инде гомумән халкыбызның тормыш ихтыяҗлары турында да без һәр даим кайгыртып торырга тиеш. Депутатларның 20-ші Дәүләт Советында даими эшләячәк, көндә шушында эшкә киләчәк, үз кабинетлары була, алар комитет рәисләре, урынбасарлар, калганнары депутатлыкны төп эшләре белән бергә алып барачак. Алар парламент бинасына, сессияләргә, комитет утырышларына килә. Минем өчен яңа эш, яңалык, әлбәттә башта өйрәнергә кирәк булачак. Мин бит инде авыл хуҗалыгы кешесе. Ердә эшләгәч һәм менә республикада беләбез нинди направлениялар бүген һәм илдә нинди бүген эшләр алып барыла. Кәеф әйбәт, Аллаһка шөкер. Театрда премьер үтте, хәзер моның белән шөгыльләнергә мөмкин. Кая керәсе, кая утырасы, эшне ничек алып барасы, мин әле танышам ди Илгиз Зәйниев. Милли мәдәни тормышта файдалы булырга дигән өмет белән эшкә тотына. Дәрдмәннән башлап татар язучылары депутат булганнар, шуңа күрә без беренчесе дә түгел, соңгысы да булмабыз. Рәсим Баксиков эшкә алынырга курыкмый. Герой инде. Ул парламентта законлылык һәм хукук тәртибе комитеты рәисенең урынбасары итеп билгеләнде. И военнослужащий, и гражданский был, на стройке работал руками. Так что, собственно, и даже эта работа меня не пугает. Дәүләт Советында 13 хатын-кыз эшләячәк, узганында 16 иделәр, кимегәннәр. Мин система здравоохранениендә эшлим, гомерем буе, шуңа күрә мин күп гаиләләр белән, авыру балалар белән эшлим. Әгәр дә инде бу шалсам, мин үземнең миссиямны үтәдем дип уйларга була. Бу атна депутатлар өчен шулай оештыру мәшәкатьләре белән узып китте. Инде киләсе атнага яңа чакырылышның төп эш юнәлеше билгеләнергә тиеш. Республика рәисе Дәүләт Советына еллык юлламасын җиткерәчәк. Гөлназ Сайфетдинова, Рамзил Гарипов, Адымнар. Бүген 21 сентябрь. Моннан 2 ел элек илдә өлешчә мобилизация башланган иде. Ул чакта Россиядә 300 мең тирәсе кеше чакырылды. Татарстанның һәрбер районыннан киттеләр. 2 ел республика халкы алар хакы белән яши. Гуманитар ярдәм җыя, аны илтә, егетләрнең гаиләләрен кайгырта. Хакимият органнары 2нче елын яңа форматта эшли. Иң мөһиме адреслы ярдәм һәм иңне иңгә куеп булышу. Егетләр арасында 2 ел элек чакырылып, аннары өчен хәрби юлын сайлап, хезмәткә калучылар бар. Алар үзләрен чын ир, яклаучы, саклаучы итеп күрә. Геройлар һәм язмышлар хакында Алия Хайретдинова. Приказываю вам вернуться живыми. Вернусь, свадьбу сыграем. Бу кадрларны без 2 ел элек төшердек. Ул вакытта ил өлешчә мобилизация шаукымында яшәде. 730 көн үткән, йокысыз төннәр, тормыш мәшәкате, югалту ачысы һәм хәрбиләрнең ялга кайту шатлыгы белән үрелеп барды. Гаязов Ильфат.
Илфат Гаязов Лаеш районынан өлешчә мобилизация буенча тәүге төркемдә киткән 18 егетнең берсе иде. Армиядә Санкт-Петербург шәһәрендә спецназның космик гаскәрләрендә хезмәт иткән була. Бу безнең үзебезнең бурычыбыз, бу бурычны без үзебез үтәргә тиешбез. Бу инде безнең улыбызның менә иң беренче бүләге, медале, без инде аның белән горурланабыз. Илфат бүген дә хезмәттә, аның кайтуын Хәерби авылында әти-әнисе гаиләсе көтеп яши. Таулы Карабахта хезмәт иткән әтисе повестка килгәч, аның урынына үзе китәргә җыенган була, әмма аны алмыйлар, улы да риза булмый. Яшьләрне кызганып, хәтта мин хәрби комиссарның үзенә бардым. Әгәр дә кеше урынына гына кеше алмаштырып булса, мине алмассызмы дип. Моннан киткәндә ул ефрейтор гына, младший сержант, һәм мине представление булган, старший сержантка Худайга ышанып, әнә шулай үткәрде инде ул 2 елны. 1 ел хезмәттән соң Илфат хәрби батырлык өчен медале белән кайткан. Хәзер икенчесе дә бар икән, анысын кайткач күрсәтермен дигән. 2 ел элек Илфат Гаязов йорт сала башлаган була, быел түбәсен япканнар газ кертәләр. Алар беренче Украинага кирип киткәндә, как раз минем 5 ноябрьдә туган көнем иде. Ул мине әни мен сине туган көнең белән тәбрик итәм. Мин исән сау булам, минем өчен кайгырма, елама дип язып җибәрде миңа. Лаеш районында торак комплексларының берсендә җылы очрашулар дигән урам бар. Анда күп балалы яһудиннар гаиләсе яши. Моннан 2 ел элек әтиләре Артур өлешчә мобилизация буенча СВОга китә. Ул киткәч икенче баласы туа. Алина күптән тәпи йөри, хәзер сөйләшә башлаган. Авыррактан килгән мин булмагач, сөткә мин эксподаем, ученияларда булганда чыгып булмады. Чыгасаем каршылыга. Чыгып булмады, шуңа күрә. Аннан соң киткән өчен шул бер күреп калдым инде мен кызны. 3 ай Луганскида хезмәт иткәннән соң Айнур Яһудин яралана. Төнлә минага басып төздән аягын югалта, протез куялар. Ул хәзер СВО ветераны булып санала. Кайтып эшкә чыккан Шүпчар эшкәртү станциясендә хезмәт куя. Ул юк вакытта эш урынын саклап торганнар. Яшен дип, яшәсәң инде. Юк булмый икән, булай икән дисәң, бетәсең инде. Күп кеше көткәндер инде безнең аны теге жәлләп карауны дип инде безнең андый бер нәрсә булмады. Безнең наоборот, без өчен герой яратабыз, хөрмәт итәбез. Бу чын мәгънәсендә геройлар гаиләсе. Илүзәнең энекәше Россия герое танкчы Дамир Гыйлемханов була. Ватаныбызны, Россиябызны шулай саклап, үзе бартырга шәһәләк булды инде. Кайвакыт ачып карыйм инде, бер нәрсә язып калдырмадым икән дип тәзлим, юк. Балтачтан Рәсимә Шакирова 2 ел элек СВОга энекәшен озата. Аларның гаиләсе бүген көтеп яшәүчеләр сафында. 2023 майында Илшат штурмга китә, шуннан югала. Берничә айдан соң хәрби дуслары киемнәрен кайтарып бирә. Хәбәрсез югалганмы ул, үлгәнме, әсирлектәме, билгеле түгел. Бик вакыттан сугышында ук бит инде, ничә 7 елдан кайтканнар, 5 елдан кайтканар. Көтәбез, көтүдә инде. Өметләнеп менә кайтса, үзенә әзер булсын дип бөтен җирен ремонтлаттым. Башта өлешчә мобилизация җиле кагылып, аннары кайгы җиле каккан исемлектә Хәбибуллиннар да бар. Уллары Айдардан елда 5 ай бер хәбәр юк. 23 апрелендә соңгы тапкыр сөйләшкәннәр. Өйдәге ремонт хуҗа кайтканны көтә, эте генә кинәт үлеп киткән. Эте бар емнемдә. Эте өй астында җылап утыра. Миңа әни урамга чыкма диде. Шунда гына кал яме диде. Мин баскыч башында елап калдым. Монда күршә бишен әйткән ул. Фәрхәнә апай, алга дип барабыз, җиңеп кайтабыз дип әйтә диде. Бер кешене эзләү өчен Татарстанда 10-гә якын оешма белән хезмәттәшлек алып барыла. 2 ел эчендә кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил аппаратына 3000-нән артык гариза килгән. Кемдер хәбәрсез югалган туганын эзли, кемдер ялга кайтарту ягын кайгырта, кемдер гаиләгә тиешле түләүләрне барлый. Россия Федерация обороны министрлыгы белән эшлибез. Алардан хәрби полиция бар, анда җибәрәбез үзебезнең хатларны. Буквально счетна үттедер. Менә безнең как раз бу обмен буенча 3 солдат кайтты. Лениногорскдан икесе булды. Бик шатландык. Соңгы ел ярымда СВО белән бәйле һәркемгә ватанны саклаучылар дәүләт фонды ярдәм итә. Ачылганнан бирле Татарстанда гына 18 мең мөрәҗәгать булган. Төп сораулар социаль ярдәм, ветеран таныклыгы алу, медицина, психологик, юридик киңәш. Кеше хәрбиме, контракт төзеп киткәнме, өлешчә мобилизация буенча чакырылганмы, монда аерып тормыйлар. Кайтучыларның 83% алар ярдәме белән эшкә урнашкан. Алай гына да түгел, өлешчә мобилизация башланганнан соң республикада гуманитар ярдәм хәрәкәте яңа төс алды. Чакырылыш ничә гаиләгә кагылса, егетләргә ярдәм итүчеләр дә шуның кадәр булды.
Актык тапкы гуманитар помощьны аппарганда безнең малайларга пограничниклар әйттеләр безгә. Тагын татарлар бара дип. Ул слова күрсәтә ничек безнең республика, ничек руководство безнең республиканы булаша, поддерживать итә безнең малайларны. Бу 2 ел тормышны үзгәртте. Түгәрәк өстәл янына утырып бергәләп чәй ичү, сөйгән улыңны, иреңне җилкәсеннән сыйпап алу, теләгән вакытта шалтыратып алу бик кадерле әйбергә әйләнде дә куйды. Кишин бұразап қәлем бітсе, ертен тұрсам тимер үзәрлі. Алия Хайреддинова, Гадел Миндубаев, Адымнар. Без хәзер бер мәлгә бүленеп алабыз, аннары дәвам итәрбез. Россиядә туучы балалар саны буенча антирекорд куелган. 2023 елда 1 миллион 213 мең сабый дөньяга килә. Быелның 6 аенда күрсәткеч анысыннан да ким. Бу 91 елдан башлап иң түбән күрсәткеч икән. Моңа кадәр андый аз сан 1998 елда, ягъни илдә икътисади кризисның иң катлаулы чорында теркәлгән була. Бүгенге хәл 90 еллардагы демография чокырының нәтиҗәсе ди демографлар. Әйе, Бөек Ватан сугышы елларында ул тирәнрәк булган. Менә карагыз әле. 90 еллардагысы киңрәк. Хәзер исә шул вакытта туучылар бала табу яшенә җитте. Димәк, аздан күп туа алмый. 5 бала табарга җыенучылар да бармак белән генә санарлык. Гомумән, федераль экспертлар әйтүенчә, киләсе елларда туучылар саны арта башласа да, хәлне тиз генә үзгәртү мөмкин түгел. Демография тормышның күпчелек һәм әһәмиятле тармакларына йогынты ясый торган фактор. Инде бүген үк республика кадрлар кытлыгы шартларында яши. Тагын 20 елдан ул упкында булырга мөмкин. Бүген үк авыл мәктәпләрендә укырга бала юк. Яңа белем учреждениеләре төзүнең дә мәгънәсе калмый. Рания Абдрахманова репортажы. Менә карагыз, 1999 елда республикабызда 56 меңнән артык бала туды. Ул елдан соң 35 мең. Менә бу безнең иң шундый күрсәткеч. Илмира Зарипова безгә Татарстан күрсәткечләрен атый. Илендә дә ул вакытта шундый ук хәл була. Дәүләт кризиска җавап итеп, ана капиталы кертә. Ул туучыларның кәкре сызыгын өскә бурып җибәрә. Иң күп туган балалар, алар 2012, 2013 елга туры килделәр. Чөнки алар менә тик ана капиталы программа буенча шулай дип әйтгәндә туган балалар. 90 елларда туган балалар үзләре әни яшендә. Аларның аз булуы демография дулкынын аска өстери. Бөек Ватан сугышыннан соң, аннарсын 90 елларда безнең демографик ягыннан яңа туган балаларның саны кими. Алар ул вакытта да әз туганнары һәм әз туган хатын-кызлар күп бала таба алмый. Хәзер егет кызлар соңрак өйләнешә, беренче балаларын соңрак яшьтә таба. Димәк, кешенең репродуктив мөмкинлек чоры кыскара дигән сүз. 20-30 еллык беренче баланы 20-23 яшьтә тапсалар, хәзер 30да да экспертлар. Шуңа берничә бала табу мөмкинлеге булса да, хатын-кыз бер белән генә шикләнә. 30 яшькә җитеп карьера ясаган кеше эшеннән китергә теләми. Бер бала тапканнан соң да эшкә чыгу җаен эзли башлый. Моннан тагын бер проблема барлыкка килә. Уровень материального обеспечения семьи. Гаиләнең матди хәле бик мөһим. Әгәр дә гаилә акча ягыннан хәлле икән, алар рәхәтләнеп эш бала алып кайта. Социаль сораштыру да шуны күрсәтә. Яшьләр 2 эш бала телибез диләр. Тик искәрмә бар, алар үзләре хәлле гаиләдә үскән һәм гаилә кору өчен акчасы булган яшьләр. Әгәр дә гаиләнең акчасы тормыш алып барырга гына җитә икән, бу икенче бала тапмау ихтималын арттыра. Казан нинди генә мөмкинлекләр шәһәре саналмасын, туучы балалар саны азаю буенча беренче урында. Исемлектә Яршаллы, Әлмәт, Түбән-Кама кебек зур шәһәрләрдә, Мөслим, Бөгелмә, Арча кебек кечерәкләре дә бар. Әйтик, Арчада 2023 елда аңа кадәрге белән чагыштырганда 20 балага кимрәк туган. Дөрестән дә республика буйлап инде бу сан аз гына кимеп бара. Без инде үзебездә анализда ясадык. Без инде моны бүлеп карасак, 1000 кешегә инде безнең 11000 кешегә 11дә 6 бала туган. Бу бүгенге көндә 7 айлык саннар бу, шушы 2024 елның. Дөрестән дә демография бара инде бүгенге көндә инде авылларда халык саны кими. Авылда эшләп яшәгән кешегә мөмкинлек бар ди җитәкче. Юллар салына, дәүләт программалары буенча яңа социаль объектлар төзелә. Арчаның үзендә шәһәрендә буш калыр дип уйламыйбыз. Киләсе 15-20 елда әле барыбер дә халык яши, эшли. Авыллардан кызганычка каршы кайбер мәктәпләр бушап бара. Кызганыч менә беренче классларга 2-3 бала кергән авыллар да бар. Элек белгечләр телендә әйтсәк, киңәйтелгән гаиләләр күп булган, ягъни эш буын бергә яшәгән. Хезмәт хакы түбән булса да, анда дәвәти дигән капитал булган. Пенсиядәге әбиләр балаларга табыгыз, үзем карыйм дип торган.
Сегодня бабушки с детьми не сидят. Бүген дәвәниләр оныклар белән утырмый, бала тулысынча әти-әни карамагында. Хәзер нуклеар, ягъни әти-әни белән балагына булган гаиләләр күп. Икегә бер кеше яки бергә бер, ягъни җәмгыятьтә кеше саны артмый. Аерылышуда үз ролен уйный. Галимнәр аны 75%-ка якынлаша дип саный. Әти кеше гаиләдән киттеме, балага игътибар кими. Аның тәрбияләүдә катнашмавы, хатын-кыз икенче гаилә кырса да, тагын бер бала тапмау ихтималын арттыра. Шул ук вакытта уңай мисаллар да бар. Лениногорск, Әгерҗе, Азнакай кебек ерак районнарда, Лаеш, Биектау, Питрәч кебек Казанга терәлеп торган җирлекләрдә демография үсә. Царева Киектә шундый хәл. Питрәч районында күп балалы 1200 гаилә исәпләнә. 10 ел шундый разница белән 3нче балада алып кайттык инде. Мифтаховлар 3 бала тәрбияли, 13, 11, 2 яшьлекләр. Төп мәсьәлә акчада түгел диләр. Безнең гаилә өчен 3 балалы гаилә ул гадәти күренеш. Чөнки менә мин үзем күп балалы, 4 балалы гаиләдә туып үстем. 3 энем бар минем. Мин безнең үзебезнең 3 бала, иремнең апасының 3 баласы бар. Миңа әнием үзе 4 бала анасы буларак гөләйтә торган, һәр бала үз ризыгы белән туа дип. Финанс яктан авырлыгы юк, монда иң мөһиме синең үзеңнең мораль яктан эшкә ресурсларың булу кирәк. На сегодняшний день в Пестричинском районе функционирует 17 школ, которые посещают 9850 учеников. Бүген Питрәч районында 17 мәктәп бар. Аларда 9850 бала укый. Чагыштыру өчен 5 ел элек бу сан 4000 тирәсе иде. 16 балалар бакчасына 3100 малай кыз йөри. Һәр бакча тулып ташый. Киләсе елга Күйек һәм Царевда тагын 2 бакча кулланылышка тапшырыла. Минем үземнең 2 балам бар. Икенче баламны табыр алдыннан, декретка чыгар алдыннан 2 ел эшләдем алдан. Әйбәт декретный акчалар алыр өчен дип әйтик инде. Чөнки хәзерге вакытта балаларга кирәк-яраклар бик кыйбат тора. Хәзерге демография чыкыры 90нчы еллардагы хәлнең нәтиҗәсе булгач, 20-30 елдан җәмгыять кабат шундый чыңгылга эләгәчәк. Иек, карьераны төзү ул яхшы, шул ук вакытта баланы табу, үз вакытында баланы табу, ул бик мөһим эш. Орша һәм Питрәч районнарыннан Рания Абдрахманова, Наил Абдуллин, Булат Абдулманов, Адымнар. Атнаның гыйбрәтле хәлләре, сабаклары һәм тормышка юмырлы караш кодак сәхифәсендә сүзне Данил Сәфаровка тапшырам. Исәнмесез. Россия президенты хакимияте җитәкчесе урынбасары Максим Орешкин Владивостокка килгәч такси яллаган. Таксист белән сөйләшүдән губернатор турында бик күп нәрсәләр белдем ди. Решил по городу проехаться. Мне, слава богу, не узнают так в такси. С таксистом можно очень хорошо поговорить. Я много узнал про губернатора, про, значит, чем занимается его жена, сыновья, про то, как город не развивается, что не сделано и так далее. Бизнеста яшерен сатып алучы дигән инструмент бар. Баксаң аны дәүләт күләмендә дә уңышлыгына кулланырга була икән бит. Иң зур җитәкчеләр менә шушылай вакыт-вакыт яшерен клиент булып җиргә төшсә, халык яшәеше турында бик күп белер иде. Название какое? Какое звание? Лейтенант милиции? Лейтенант. Старшой. Я. Ага. Машиналар темасын дәвам иттереп, бу атнада Ниваның яңартылган версиясын тәкъдим иттеләр. Интернет халкы баш ватты. Моның нәрсәсен яңартканнар соң? 10 айырма тап дигән балалар ойыны сыман булды бу. Баксаң, фото буенча гына аңлап булмый икән. Фараларын яндырып карарга кирәк. Диодлы утлар куйганнар. Да лампочки! 77 елда конвейердан төшкән иң беренче Нива менә шушындый булган. Кыскасы, 3 елдан бу дизайнга 50 яшь тулачак. Рекордсмен дияридән аннан да олырак УАЗ Буханка бар әле. Аның дизайнына киләсе елга 60 яшь. Ә шушы көннәрдә ул башка төрле үзенчәлерәк рекорд куйды әле. Машина салонына 48 кеше сыйдырганнар. Һәм бу факт рәсми рәвештә теркәлгән. Ну вы, блин, даете. Татар тормышыннан берничә яңалык. Милли символ өчпочмак та эволюция кичерә. Аны хәзер сабын итеп чыгара башлаганнар. Татар тәненә тагын да якынрак булсын дигәннәрдер. Инде бу дөньяда күрмәгән нәрсәм калмады дисәм, шәк-шәк сабын килеп чыкты. Ә монысы Актаныш районы. Монда Комганга һәйкәл куйганнар. Суы да бар. Белмим инде, бәлки популяр булып китәр. Әнә Брюссель малае да дөньяның иң танылган һәйкәлләре рәтендә бит. Может, памятник? Памятник был. Пруд там был. Не было. Лужи были. Тиз генә Каматамагы районы Яшелчә авылына күчәбез. 85 яшьлек Кәүсәр апа үзенең авылына яңа атама биргән. Авылда берни юк, һәм исеме дә шуннан.
Bunага исем кушарга үзем кушарым. Нишаван иттигән ул. Мәктәп юк, пункт юк, клуб юк, кибет юк, нишаван. Карапка нинди атама бирсәң, ул шулай йөзәр дигән иде капитан Врунгель. Шуңа күрә мондый исем белән алга барып булмас. Паттерннарны үзгәртергә кирәк, Кәүсәри апа. Безнең районда барда яхшы. Районда барда яхшы булгач яхшы була барда. Менә мәсәлән безнең район алыйк. Анда барда яхшы безнең районда. Районда барда яхшы булгач, димәк барда яхшы була инде безнең районда. Без хәзер Казанның Яңа Татар бистәсенә юл тотарбыз. Яңа булса да ул халкыбыз өчен тарихи урын. Борынгы биналарның һәр кирпеше һәм бизәгендә тарих саклана. Сентябрьдә бистә якларыннан хәбәр килеп иреште. Хәзер монда яңартылмаган борынгы дини биналар калмаячак. Шушы зур хезмәтнең йөзек кашы итеп, бер-ике атнадан Ак мәчетне ачарга җыйналар. Ул Татар бистәсендә сафка бастырылган беренче таш мәчет. Халык өчен дини гыйлем учагы була. Әмма ил тарихында аяныч чорларның җиле аны да завод, цех итә. Хәзер шәһәрнең бу өлешеннән ерак түгел елга порты якларында Казан өчен яңа заманча территория формалаша. Ак мәчет исә аңа азан моңы, нур өстәр кебек. Бу Казанның Яңа Татар бистәсендә төзелгән тәүге таш мәчет, иң борынгыларның берсе. Башта татарлар кечкенә агач мәчеткә җыела торган була. Аның урынына яңасын таштан Екатерина II рөхсәт биргәннән соң салалар. Аны 19 гасыр башында Ракыйба исемле сәүдәгәр төзетә. Мәчетнең имамнары күбесенчә абруйлы хәзрәтләр булганнар, йөзләп шәкертләргә дини белемдә һәм дөньяви белемдә бирәләр иде. Шуңа күрә бу мәчет ул безнең татар тарихында милли магариф үзәге булып тора. 1928 елда ябалар, 2 елдан монарасын сүтеп алалар, намаз бүлмәләренең кирәге калмый, михраб үзгәртелә. Төрле елларда биредә кызлар мәктәбе, аннан мех фабрикасының цехы урнашкан. Ак мәчетнең тарихында Яңа Татар бистәсенең язмышы ачык чагыла дип белгечләр. Революция кадәр яңа Татар бистәсе гүрләп торган шәһәрнең районы була. Революциядан соң бу район бөтенләй таралып бетте, чөнки монда зур меховой кабинет төзеткәннәр һәм бу ак мәчете ул кешесез калган. Үзгәреш илләре исә башлагач, алар менә бу Казан җирлегендә кайтарылып бетә. Диярлек тарихи биналар мөселманнарга, әмма ак мәчет әле кайтарылмаган була. Әлеге бинаны мөселманнарга кайтару мәсьәләсе 1998 елда республикадагы милли күтәрелеш чорында актуальләшә. Бу эштә Әхмәт хәзрәт Сабировның өлеше зур. Бинаны 2004тә дин тотучыларга тапшыруын тапшыралар, ләкин аннан озак еллар тиешенчә файдаланып булмый. Аның керә торган юллары да юк, фақат фабрика аша гына. Аннары соң инде фабрикадан айрым бер милек буларак кыймалар ясатыла. Ул чакта мәхәллә үз көче белән талпынып карый, әмма борынгы бинага финанслар җитәрлек булмый. Узган ел иганәчеләр ярдәмендә сәгате суга. Около 500 объектов. Бүген республикада дини өлкәгә караган 500-гә якын мәдәни мирас объекты бар. Алар арасында ремонт таләп иткән, авария хәлендә булган биналар күп. Барысы да исәптә дәүләт тарафыннан саклана. Мәүлид айының беренче көнендә Ак мәчет айлы булды. Аны урынына кайтардылар. Здесь в мечети восстановили композицию двухзальной татарской мечети. Реставрация проектының авторы Елена Шилова. 40 елга якын тәҗрибәсе бар. Мәрҗани мәчетен төзекләндерүдә дә катнашкан була. Все, что у нас исторического, это вне. Бинаның тышын ясаганда без аның тарихи үзенчәлекләрен сакларга тырыштык. Эчке ягы буенча чыганакларда бернинди мәгълүмат юк. Шуңа күрә без аны татар традицияләренә нигезләнеп яңарттык. Гарәп, төрек элементларын кертмичә үзебезнекен саклап каласы килде. Татар зыялылары, татар байлары монда Казанда яшәгән архитекторларга мөрәҗәгать итәләр. Яңа мәчетләрен, таш мәчетләрен төзегәндә алар татар традициясын, агач архитектура традициясын бик әйбәтләп өйрәнәләр. Бүгенге безнең татар бистәләрендә булган мәчетләр, алар ниндидер ят архитектура үрнәкләре булып күренми. Совет чорында бинаны нык үзгәртсәләр дә, иң әүвәле анда 2 баскыч булуын ачыклаганнар. Яңа Татар бистәсендә бүген 3 гыйбадәтханә бар, ал дигәне генә эшли. Икесендә шул исәптән Ак мәчеттә ремонт бара. Без хәзер шул мәчеткә йөреп, намазлар укып йөри торган кешеләр. Алла берсә,
яңа мәчеткә насип булыр. Бабаларыбыздан төзегән мәчетләрне торгызалар кадәр. Бу яшьләр өчен бик яхшы үрнәк бит инде ул. Белгечләр ышаныч белдерә, мәчетне тургызгач бистәгә татар рухы кайтыр, мәхәллә җанланыр, гыйбадәтханә халыкның дини мәгариф үзәгенә үрелер. Олия Сабирова, Игорь Романов, Адымнар. Бүгенге тапшыру тәмам, бер атнадан шимбә кичендә очрашырбыз. Исән сау булыгыз.